җырлы бүләк тапшыруын башлап, беренче тәбрикләү хатын укыйбыз. Байлар сабасында туып үскән, Шәмәрдәндә гомер итүче әниебез Гилметдинова Гөлнур Габделкыддус кызын 55 яшьлек юбилее белән котлыйбыз дип башлана тәбрикләү хаты. Кадерледән кадерле әниебез, сине ихлас күңелдән юбилеең белән котлыйбыз. Нык сәламәтлек, тыныч тормыш, озын гомер теләп калабыз. Безнең игелекләрне күреп, изгелекләрне тыеп, әтиебез Раил белән тигезлектә, бәхеткә төренеп, муллыкта кадерле һәм хөрмәтле кеше булып гомер кичерергә Ходай насыйп итсен. Сикемле карашың кояшка тиң, бар тормышны нурга күмәсең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең. Тормышта гел ярдәм итеп тора, зирәк киңәшләрең, җылы сүзең, иркәлисең, яратасың, юатасың, тыңлыйсың да, аңлыйсың да үзең. Сәламәтлек, озын гомер язсын, гел киләч һәм яшь бул хәзергечә. Күңелең синең күтәренке булсын, сөенеп һәм сөендереп мең яшә. Син, әни, безнең өчен һәр чак олы җанлы, киң күңелле кеше, рух шишмәбез, яшәү өлгебез. Син балаларыңа, туганнарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлек үрнәге күрсәтеп яшисең. Алдагы көннәреңдә дә сау-сәламәт булып, безнең шатлыкларга сөенеп, әтиебез белән 33 ел янган гаилә учагының җылысын саклап, пар канатларыгызны тигез кагып яшәргә язсын иде сезгә. Әни, сиңа якты кояш нурларыдай аяз иртәләр, исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Гел шулай киләч, ягымлы бул, безне сөендереп, озын-озак яшә. Шушы яшеңә кадәр бухгалтер булып эшләп алган хезмәт пенсияңнең игелеген күрергә язсын. Кадерле әниебез, күпме еллар узып киткән, сизми, сизелми генә. Тормыш юлын синең кебек матур үтәр кем генә. Ходай сиңа сәламәтлек бирсен. Син булганда иебез нур чәчә, киңәшчебез, терәгебез булып, яшә әле әни йөзгәчә. Кешелекле бит син, олы җанлы, ярдәмчел син дуска, туганга. Әнидән дә газиз кеше бармы икән? Без бәхетле, тик син булганда. Ак бәхетләр юлдаш булсын сиңа, көннәреңне шатлык бизәсен, сәламәтлек сиңа әни, олы бәхет. Ходай шуннан мәхрүм итмәсен. Зур хөрмәт белән әтиебез Раил, кызың Гөлшат, улың Ринат, бу теләкләргә апайың Мөршидә белән абыең Илдус һәм аның гаиләсе дә кушыла дип нокта куела. Без дә сезне ихлас йөрәктән тәбрик итәбез. Әни, уйланасыңдыр инде, борчыласыңдыр инде син, куанасыңдыр инде, іздеп шатландың да син, іздеп сағышландың, бөтен гомереңне bağışladı. Ezdeyip şatlandın da sin, ezdeyip sağışlandın. Bütün ömrünü eni, sin bizge bağışladı. İyi yesindir indi sin, yanasındır indi. Günlerinde bizne uyla, uyanasındır indi. Sin yıldızlarının yaktısı, güllerinin hoş islesi. Eybeten iler kübüleğu, yok şul sinen tüsülüsü. Sin yıldızlarının yaktısı, güllerinin hoş islesi. Heybeten iler kübüleğu, yok şul sinen tüsülüsü.
bizge sizdirmişe gene yılap olasın indi. Gitken sayın bizge bəxit yurap olasın indi. Az indi o seni sina rahmetlere itügüne. Sin bitene bizning işin birgine birovgene. Esip şatlandım anasin, esip sağışlandım. Öttün ömrüngde eni, sin bizge bağışladın. Az indi o seni sima, rahmetlere itügüne. Sin bitene bizning işin birgine birovgene. Sin bitene bizning işin birgine birovgene. Sin bitene bizning işin birgine birovgene. Музыкаль тапшыруыбызны алга таба дәвам итеп, чираттагы тәбрикләү хатын укуга күчәбез. Исәнмесез Саба телевидениесендә эшләүче егетләр һәм кызлар. Язуыбызның төп сәбәбе байлар сабасында яшәүче Наилә Кыям кызы Кәримованың 26 ноябрь көнне олы юбилее 55 яшь тулган көне. Аңа булган хөрмәтебезне, зур рәхмәтебезне сезнең аша җиткерәсебез килә. Кадерлебез Наилә, син бүген үзеңнең олы юбилееңны билгелисең. Моннан 55 ел элек Саба районының Түбән Шытсу авылының 5 балалы гаиләсендә дөньяга килеп, син барлык туганнарыңны сөендергәнсең. Бүген дә син үзеңнең тирә-ягыңдагы кешеләргә шатлык өләшәсең. Олысына да, кичесенә дә син кешелекле һәм игелекле, абруйлы киңәшче, шуңа күрә дә үзең олы ихтирам казангансың. Сине ихлас күңелдән туган көнең белән котлыйбыз. Сиңа аяз күк йөзе, шомырт чәчкәседәй ак бәхетләр, кырычтай нык сәламәтлек, кояштай озын гомер, чиксез шатлыклар телибез. Сабыр холыклы, мәрхәмәтле, ярдәмчел, кадерледән кадерле син. Киләчәктә дә киң күңелле, ачык йөзле, олы йөрәкле булып кал. Ходай насыйп итеп сиңа алдагы көннәреңдә дә сәламәтлек белән гомер итәргә, безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә язсын иде. Менә инде күп еллар Саба гимназиясендә хезмәт куясың. Эшеңне чын күңелдән яратып башкарасың. Без синең белән һәрчак горурланабыз. Сине туган көнең белән котлап, иң изге, якты, матур теләкләребезне юллыйбыз. Көчле рухлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел, бәхетле һәм сәламәт бул. Уй теләкләрең тиң, туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы, гомерең бәхетле булсын. Тормышыбызга ям истәп, авырмый, кайгы хәсрәт күрмей, озын гомер итүеңне, гаилә шатлыгы, балаларыңның, якыннарыңның игелеген күреп яшәргә язсын Ходай. Бәйрәмеңдә иңнәреңнән кычып, килә сине тәбрик итәсе, килә сиңа бәхет кенә теләп, матур сүзләр генә әйтәсе. Кайчан керсәң өеңдә нур бөрки, каршылыйсың якты йөз белән, кайгы хәсрәт җиңеләеп китә, синең әйткән йомшак сүз белән. Ходай биргән улы бүләк бит ул, тигезлектә гомер итүләр. Язмыш салган урау юллардан иңне иңгә терәп үтүләр. Кем сыкланмас сезгә карап бүген, Субханалла, күзләр тимәсен. Ходай сезгә үзе ярдәм иткән, сайлаганда тормыш иптәшен. Тагын бик күп еллар тигезлектә матур парлар булып яшәгез. Сәламәтлек ныклы юлдаш булсын, балкып торсын тормыш чәчкәгез. Котлап сине туган көнең белән, ниләр теләсәк тә аз сыман. Гомерең озын булсын, шатлык белән, гөрләп яшә, матур җәй сыман.
сәламәтлек, озын гомер яссын, гел көләш һәм яшь бул хәзергечә. Күңелең синең күтәренке булсын, сөйнеп һәм сөендереп мең яшә. Юбилееңда изге, матур хисләр күңелендә калсын уелып. Тәбриклибез шын күңелдән, барыбыз да бергә кушылып. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәше Айдар, кызлары Элиза, Илүсән, әниләре Марзия, туганнары Илсияр, Азат, Ландыш, Айнур һәм кичкенә әниләре Артур дип нокта куела. Без дә сезне шын күңелдән тәбрик итәбез. Барлык теләкләрегез дә шынга ашсын. Тәүге яуган ләйсән яңгыр булып, язын шәшәк аткан гөлләр булып, син тугансың бу фанный дөньяга, көтеп алган газиз бала булып. Изге теләк белән барча дуслар килгән, тәбрик итеп сине туган көнең белән. Яшә бәхет белән, яшә шатлык белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Гөрләтеп үткәрдең бала чагын, аның син көтмисең кайтачагын. Моңсуланма еллар үтә диеп, синең әле җырлап яшәр чагың. Изге теләк белән барча дуслар килгән, тәбрик итеп сине туган көнең белән. Яшә бәхет белән, яшә шатлык белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Еллар агайырган аклар булып, язмыш сыный салкын карлар булып, без яшибез ләйсән яңгыр булып, ә син яшә сүнмәс бер җыр булып. Изге теләк белән барча дуслар килгән, тәбрик итеп сине туган көнең белән. Яшә бәхет белән, яшә шатлык белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Изге теләк белән барча дуслар килгән, тәбрик итеп сине туган көнең белән. Яшә бәхет белән, яшә шатлык белән, туган көнең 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 белән. Җырлы бүләк тапшыруы алга таба дәвам итә. Бүген бездә нинди бәйрәм? Әнинең 60 яше. Безнең өчен бу дөньяда ул иң кадерле кеше. Аның әти-әниләре Каюм белән Сания. Олы Шыңарда туган ди Солтанова Дания. 6 балалы гаиләдә үсә 4нче булып, 18 яшьлек кыз бала пешә алмадай тулып. Бик еракка да җибәрмәй, тормый бик озак көтеп, күрше егет алып кайта, аны хатыны итеп. Яп-яшь килеш Әхметовлар гаиләсен төзиялар, ям өстенә ямнар истәп туа инде балалар. Хәмитенә 2 кыз һәм 1 малай бүләк итә. Бер-берсен сөйгән парларга бәхет өчен шул җитә. Розалия, Гүзәлия, Рамил белән бергәләп, авыр чакта сабыр итеп, җиңел чакта көлгәләп, балаларның һәр кечкенә уңышына сөенеп, кайчакта әзрәк үртәнеп, борчылып һәм киенеп, әнә шулай матур гына тормыш итеп яталар. Көн артыннан көннәр туа, сызылып таңнар аталар. Әле генә хатын булса, 42дә әби, олы кызы гаилә кырып, алып кайта бер бәби. Аныкларның саны хәзер 6га ук җиттеләр. Кызлар, малай, Эльза килен, 3 кыз бүләк иттеләр. Балдан татлы дияләр бит, баламның балалары, бабай диеп, дәү әни дип, изелеп тора алары. Ер чагында әти-әни барысында күргәннәр, тормыш көрәш булганына бик ныклап төшенгәннәр. Хөкүмәт эше, балалар,
өйдә дә эш җитәрлек. Ул вакытта өлгергәнгә хәзер исләр китәрлек. Инде лаеклы ял җиткәч, тынычлап көн күрегез. Әти, әни, бер-берегезнең кадерләрен белегез. Әниебез, бүген синең 60 яшьлек бәйрәмең. Бүләк итәбез без сиңа шушы шигырь бәйләмен. Безне кеше итәм диеп, кызганмагансың кешең. Төн йокыларыңда калган, кайчакта безнең өчен. Бәйләгәнсең, пешергәнсең, тик тормагансың бердә. Яхшылыкларыңны, әни, онытмабыз гомергә. Әле һаманда безгә сез ярдәм итеп торасыз. Балаларың кайткан чакта мул табыннар кырасыз. Кызың, оныгың белән яшисез бергә-бергә. Пар канатлы булсаң иде, әти белән гомергә. Дәү әни кебек Ходаем озын гомер бирсәче, 90да да әниебез сау-сәламәт йөрсәче. Оныкчыкларыгызны да күрергә насыйп булсын, күңелегез һәр вакытта сөенеч белән тулсын. Әниебез, син булганда барыбызга да рәхәт, барысы өчен бездән сиңа зур рәхмәт. Тормыш иптәше Хәмид, кызлары Розалия, Гүзәлия, Рамил, Эльза, әнисе Сония һәм барлык туганнары, оныклары кушыла диелә. Әлбәттә, без дә сезне ихлас йөрәктән котлыйбыз. Ныклы саулык, озын гомер сезгә. Күзләре җитә диеп моңсуланыма, өмет үзмә килер язларда. Күзләрендә гөлләр яшәрерлек, әни синең җылы назларда. Күзләрендә гөлләр яшәрерлек, әни синең җылы назларда. Айдан микән, әллә кояштанмы, күзләреңә күчкән яктылык. Балам диеп сөеп бер карасаң, бөтен дөнья китә яктырып. Балам диеп сөеп бер карасаң, бөтен дөнья китә яктырып. Йыракларда синнән яшәсәм дә, йөрәгемдә һәр көн син минем. Бу җырымны сиңа багышладым, мәрхәмәтле газиз әнием. Бу җырымны сиңа багышладым, мәрхәмәтле газиз әнием. Мәрхәмәтле газиз әнием. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең тапшыруларыбыз ахырына якынлашты. Ямьле кичләр, күңелле яллар телибез сезгә. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклап, кадерләп яшәгез.